Исәміз Шалы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мин Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. 18-10 йорты янында фожиға. Скамьяда отырышы 17 яшьлек кызны машина берді. Урында Ойгел Юнусова булып кайтты. 20 елга беренче мәктәп 37 комплекста яңа төзеләсе белем бирү учреждениесе нигезенә тантаналы рәвештә таш салынды. Шәһәрдәшләрне алдан кисәтмичә гомуми антеннадан мәхрүм иткәннәр. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Десант гаскәрләре оешуга 85 ел тула. Чаллыда әлеге уңайдан бәйрәм чаралары башланды. Бүген 18-10 йорты янында машина подъезд янында отырып торган 17 яшьлек кызны бәрдерде. Аны шыгыш медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә озаттылар. Шәһәрдәшебезнең ике аягыда сынган тойплар әйтүенчә, кызны озакка сузылган дәвалау курсы көтә. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Ойгел Юнусова дәвам итә. Если на маленькой скорости человек никогда так не заедет. Никогда. У него опыта нет. Не надо, это была большая скорость. Ренологын машинасы башта зур тизлек белән тротуарга, аннары подъезд янында торучы утыргыч өстенә менә. Ул вакытта анда 3 кыз утырып торган була. Икесе автомобильне күреп читкә сикерергә өлгерә, берсе исә машина астында кала. Ну там перелом, по-моему, серьезно ноги. Страшно. Я у обоих ног на лавочке сидел, ее так снесло, конечно. Что из-под машины вытаскивать? Нет, удар пришелся в одну ногу, и одну ногу я перебинтовали, я вторую не знаю. Ну одну-то ногу серьезно зацепил. Руль артындагы егет машина белән ышаныч кагазы нигезендә идарә иткән. Ул хәзер шок хәлендә. Үзе әйтүенчә, йорт яныннан кузгалып кына киткән булган. Гаиләсе белән 18-10 йортында яши. Бу егетне белмисезме, руль артында булган? Булай беләм кергәнем бар, алар бу домда тора бит. Зыян күргән кызга шушы ук йортта урнашкан медицина учреждениесе табиблары беренче ярдәм күрсәтә. Алар кызның кычкыруын тәрәзәдән ишетә. Когда мы выглянули в окно, действительно девушка лежала. Тәрәзәдән карадык, кыз машина астында ята иде. Без килгәндә аны машина астыннан тартып алганнар иде инде. Авырыны баса торган укол ясадык, аягын бәйләдек. Тән җәрәхәтләре алган кызны хастаханәгә озаттылар. Хәзер 18-10 йорты янында полиция хезмәткәрләре эшли. Алар бүгенге фаҗигага аңлатма бирергә ашыкмыйлар. Ойгел Юнусова, Разакиров, Шол ТВ, яңалыклар. Бүген 37 комплекста яңа төзеләсе мәктәп нигезенә беренче ташны салдылар. Белем бирү учреждениесе ел ярым эчендә сафка басырга тиеш. Төзелешкә бүген тантаналы шартларда старт бирелде. Әлеге мәктәп 800 укучыга исәпләнгән. Төзелеш өчен республика бюджетыннан 700 миллион сумга якын акча бүленде. Яр буе микрорайонында соңгы елларда яңа йортлар күп төзелде, бирдә 20 меңнән артык шәһәрдәшебез яши. Шуларның 2 меңнән артыгы мәктәп яшендәге балалар. Комплекста бер генә мәктәптә юк. Балалар юл аша чыгып, башка микрорайоннарга укырга йөрергә мәҗбүр. Многие ждали эту школу. Комплекста мәктәп төзелүне күптән көттек. Балаларга юл аша чыгып йөрү куркыныч иде. Машиналар күп, кагыйдәләрне бозу очраклары да еш була. Без хәзер сабыйлар өчен тынычрак булырбыз. Бүген микрорайонда мәктәп төзелешенә рәсми старт бирделәр. Чаллы өчен бу уникаль төзелеш дияргә була. Более 20 лет тому назад. Шәһәрдә соңгы 20 елда бер генә мәктәптә төзелмәде. Туучылар саны даими артып тора. Торак йортларда күп салына. Ел саен 300 мең квадрат метрдан артык торак куллануга тапшырыла. Яңа мәктәп 3 блоктан тора, бина белем бирү, гомуми мәктәп һәм сәламәтләндерү зоналарына бүленә. Учреждениедә тренажер һәм спорт, хореография заллары, 2 бассейн булачак. Мы, поколение 21 века, обращаемся к вам, будущему поколению челнинцев. Великолепные проспекты, удивительные люди, современные школы и, конечно же, наша гордость, автогигант КамАЗ – это все мы, это все о нас, жителях города Набережной Челны. Капсула готова, ваши аплодисменты, и эта капсула помещается в первый камень нашей общеобразовательной школы 3719. Гүзәл Шихапов, Андрей Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. 3 августта мәктәпләрне яңа уку елына кабул итү башлана. Инде бу атнада белем бирү учреждениеларында капиталь төзекләндерү тәмамланырга тиеш. Быел шәһәрдә 6 мәктәп әлеге программага кертелде. Төзекләндерү өчен 310 миллион сум акча бүленде. Наил Мәгдиев бүген 51-нче комплекста урнашкан 37-нче мәктәптәге ремонт барышын карады. Бирдә фасад һәм түбә яңартылар. Тәрәзәләрен һәм инженерлык шелтәрләрен алыштырдылар. Поставленную задачу, я считаю. Төзүчеләр эшләренә җаваплы карады, аларга карата бездә яхшы фикер калды. Барыбыз да балаларга уңайлы булсын дип эшләдек. Отлично.
Башкарма комитет жетекчиси мектеп тукталышында жер асты кечүү капиталь циклендирүү барышы менен да таанышты. Бирде видео күзөтүү жайламалары орнаштырылачак, эмне сауда оруннары болмаячак. Ишне башлаганда кечүүгө навес, ягни түбөдө ясарга ойлаганнар иде. Япма шәһәрдәшләрне кар яңгырдан сакларга тиеш. Тигәрәгә финанслар җитмәү сәбәпле бу сорау хәл ителмәгән. Исегезгә төшерәм, Чаллыда жер асты юлы төзекләндерелергә тиеш. Бу максатка барлыгы 40 миллион сумга якын акча бүленде. Хәзер жер асты юлларында эшләрне төгәлләү өчен арзанрак бәягә бадрачылар эзлиләр. Объектларның кайчан әзер буласы әлегә билгесез. Абонентлар өчен көрәш дәвам итә. Көн сайын безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына кабель операторларыннан өзелгән унлап шәһәрдә шалтырата. Аларны алдан кисәтмичә, гомуми антеннадан мәхрүм иткәннәр. Инде бер айга якын аларның күбесе телевизор карый алмый. Гомуми антеннага моңа кадәр МТС компаниясе җаваплыгында булса, хәзер бу эш белән мәгълүмати технологиялар үзеге шөгыльләнә. Теманы безнең хәбәрчебез дәвам итә. Мне говорят, что-то у них там случилось, мол, станция не работает. Владимир берничә көн телевизор карый алмаган. Ул яшәгән йортта гомуми антеннаны өзеп киткәннәр. Күпмедер вакыт үтүгә билгесез белгеч килеп, чыбыклы операторга кушылырга тәкъдим иткән. Ул килде дә безгә оператор хезмәте тәкъдим итте. Без акча түләдек. Ул безнең телевизорны кабельгә тоташтырды. Федераль закон нигезендә һәр кеше бушлай телевизор карау мөмкинлегенә ия булырга тиеш. Гомуми антенна пакетына 23 канал керә. Телеканаллар цифрлы форматта эшли, ә бу сигналларны һәр телевизор кабул итә алмый. Хәтта алда әйтелгән 23 каналда барлык телевизорларда да күрсәтми. Мәгълүмати технологиялар үзәге директоры Михаил Бабошко әйтүенчә, хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнгән компанияләр үз эшләрен вакытында сыйфатлы итеп башкармаган. И сейчас, так как... Башта МТС, аннары ТВТ компаниялары хезмәт күрсәтте. Алар халык акчасын алды, әмма антенна посларын тиешле дәрәҗәдә карамады. Хәзер коммерция оешмалары технология шантажы аша мөмкин кадәр күбрәк килешүләр төзеп калырга ашыга. Алар әлбәттә социаль ташламаларны исәпкә алмый. Әмма бушлай каналларны сыйфатлы дәрәҗәдә карау өчен махсус приемнигы булган телевизор яки бәясе 1500 сум тирәсе булган декодер сатып алырга кирәк. Күпләр өчен бу отышлы түгел. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, хөкүмәт цифрлы телевидение программасын тормышка ашыруда соңга кала. Бушлай телевизор карарга теләүчеләр исә экраннарда күрсәтелгән телефон номерын шылтыратып заявка калдырырга мөмкин. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Чаллы ТВ яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Идарә итү компаниялар ягу сезонына әзер түгел, аларның ресурслар белән тәэмин итүче оешмаларга бурычы 700 миллион сумнан артып китә. Коммуналчылар сүзләренә караганда, моның төп сәбәбе шәһәрдәшләрнең күрсәтелгән хезмәтләр өчен вакытында түләмәве. Бүгін башкарма комитетта узган киңәшмәдә әҗәтләр белән көрәшүнең нәтиҗәле юлларын эзләделәр. Хотелось бы обратиться к специалистам, к руководителям компании, чтобы... Компания җитәкчеләре бурычлылар белән көрәшүдә кайнар суны туктату суы турында онытмасын иде. Без хезмәт күрсәтүче оешмалар әлеге чараның аз кулланылуын күрәбез. Бурычларны юллап алуда иң нәтиҗәле эшләүче компанияларның берсе мәхәллә. Бирдә әҗәтләр белән көрәштә халык белән аралашу, сумманы кичектерү кебек ысулларында өстен күрәләр. Если он подошел добровольно. Шәһәрдәшләр безгә бурычны кичектерүне сорап килә икән, без аларның мөрәҗәгатен кире какмыйбыз. Бу әҗәтне киметүгә китерә. Алда безне көтеп алган реклама чыгарылышы, һәм ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк, бездән аерылмагыз. Десант гаскәрләре оешуга 85 ел тула. Чаллыда әлеге уңайдан бәйрәм чаралары башланды. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Һәр укытучы
Укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Сіз Шолы ТВ телеканалын қарайсыз, біз дәвам етеміз. Шолыда ишік айлары бәйрәмнәре дәвам ете, оның шираттағысы 51-ші мәкәлләдә узды. Быйыл бу комплекста республика һәм шәһәр бюджетыннан бүленгән финанслар хисабына төзекләндерү эшләре алып барылды. Ишек алларына һәм мәктәпкә керүче юлларны ремонтладылар. Кайбер йортлар капиталь төзекләндерү программасына кертелде. Лифтлар алыштырылды, түбәләр ремонтланды. Бәйрәмдә президент белән бергә иҗтимагый оешмасы вәкилләре балалар өчен төрле уеннар үткәрде. Очрашуда Наил Мәгдиев та катнашты. Шәһәрдәшләр башкарма комитет җитәкчесенә борчылган сорауларын бирде. Комплекста яшәүчеләр әйтүенчә, мондый очрашулар берләштерә һәм дуслаштыра. Күптән генә яши башладык, квартира алган идек. Күршеләрне белеп бетердек инде, күршеләр белән таныштык, күршеләр булыша һәрвакыт. Кирәк булса да аларга кереп була. Бик кирәктер инде, бик кирәк, бик матур. Әле бала юк ие, балаларга мин шундый әйбәт, рәхмәт. Жизнь, к сожалению, ставит. Тормыш ел сайын, көн сайын безнең алдыбызга яңа бурычлар куя, аларны хәл итәргә кирәк. Без двигательләр заводында булган янгынны да 90-нчы елларда икътисади авыр чорларны да кичердек. Хәзер инде безне бер нәрсә дә куркытмый. Бүген Ичке эшләр идарәсендә үзенчәлекле брифинг үтте. Хокук сакчылары дин әһелләре белән очрашты. Брифингка Малик хәзрәт һәм отец Дмитрий килгән иде. Очрашуның максаты хокук сакчылары һәр төрле ситуацияларда үзләрен дөрес тотарга тиеш. Бу дин мәсьәләләренә дә кагыла. Монда очрашуларның беренче генә үткәрелү түгел. Әлегә кадәр полиция хезмәткәрләре өчен профессорлар дәрес биргән иде. Хокук сакчыларына хезмәтләре вакытында төрле хәлләрдә калырга туры килә. Рейдлар барышында җинаятьчеләрне тоткарлаганда салкын канунлык мөһим. Шул ук вакытта полиция хезмәткәрләре төрле диннәр кануннарын да белеп эш итәргә тиеш. Сотрудник полиции должен уметь разбираться. Хокук сакчылары дин нигезләрен аңлап эш итәргә тиеш. Әлбәттә, ул хәзрәт яки поп кебек барысын да белә алмый. Иң мөһиме, ул кешенең динен хөрмәт итәргә, сабырлык белән эшләргә, дәүләт һәм әхлак кануннарын бозмаска тиеш. Полиция хезмәткәрләре белән очрашуга Малик хәзрәт һәм отец Дмитрий килгән иде. Алар үз фикерләрен җиткерде. Каждый отвечает. Хокук сакчылары дини конфликтларны булдырмауда әһәмиятле урын тота. Без дә үз чиратыбызда бу юнәлештә эшлибез. Бергә эш иткән чиракта нәтиҗәлелек 2 тапкыр артачак. Мондай очрашулар Ичке эшләр идарәсендә даими оештырыла. Күптән түгел хезмәткәрләр өчен Казан федераль университеты галимнәре дин темасына лекция үткәргән иде. Ләйсән Ханова, Айгөл Юнысова, Шолы ТВ яңалыклар. Десант гаскәрләре оешуга 85 ел тула. Шолыда әлеге уңайдан бәйрәм чаралары башланды инде. КамАЗ мәдәният сарайында танылган төркем Голубый берет ансамбле чыгыш ясады. Шәһәребез десантчыларын башкарма комитет җитәкчесе дә котлады. Аларга бүләкләр тапшырды. Бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләре хәбәрчебез Гүзәл Шикапова сюжетында.
Зәңгәр биредлар ансамбле шаллыга ел сайын килә десантчылар өчен исә аларның җырлары гимн дияргә була. Күпләр беренче тапкыр артистларның чыгышын полк клубында хезмәт иткән вакытта тыңлаган. Вот этих вот ребят, которые сейчас... Хәзер чыгыш ясый торган егетләрне мин яшьтән үк беләм, мыеклы җырчыны да башкаларын да яхшы хәтерлим. Без солдат чакта ук аларны тыңлый идек. Концерт алдыннан Артур Басыровны Крымны Россиягә кайтаруда катнашкан өчен медаль белән бүләкләделәр. Тагын 10-га якын шәһәрдәшебезгә десант гаскәрләренең 85 еллык уңаеннан рәхмәт хатлары тапшырдылар. Хезмәт иткәндә һәлак булган солдатларны да искә алдылар. Сегодня мы хотим, чтобы она прозвучала для всех, кто погиб в разных горячих точках, войнах, конфликтах. Интернационал хәрбиләр хакында да онытмаганнар, алар истәлегенә куелган һәйкәлне төзекләндерү өчен бүгенге көндә волонтерлар акча җыя. На сегодняшний момент, значит... Бүген эскиз проект әзер инде, моның белән тагын 2 юридик оешма шөгыльләнә. Без волонтерлар үзебез өчен һәйкәлне һәм аның янындагы мәйданны төзекләндерү бурычын куйдык. Волонтерлар әйтүенчә, һәйкәл янындагы баскыч эскәмияләрне, бетон конструкцияларны төзекләндерү өчен 2,5 миллион сум тирәсе акча кирәк. Алар төзекләндерү эшләрен август ахырында башларга ниятли. 2 августта исә десантчыларның бәйрәмнәре үтәчәк. Все девчонки любят десантников. Кызлар десантчыларны ярата, бай егет һәм аның арасында сайларга туры килсә, ул десантчыны сайлаячак. Яшьләргә ВДВ гаскәрләрендә хезмәт итәргә киңәш итәм. Җиңел дә рәхәт тә. Надеюсь, фонтаны останутся у нас все в покое. И наше управление внутренних дел только порадуется, какие у нас дисциплинированные воины-десантники. Еще раз с праздником. Спасибо. Я думаю, как в том анекдоте. Помните, мы пока в бассейн прыгают, сказали, хорошо себя вести будем, воды нальют. Поэтому вы пока до 2 числа прыгаете, если будет все нормально, 2 вечером воду включим. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шаллы ТВ, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-дә, 16 сәгатьләрдә бары тик Шаллы ТВ, ТВ-центр каналларында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәйф бүләк итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.